түгел минут халитканда сират көпірінен өтәбіз. Яшәу белән үлем тартышканда табиблардан ярдәм көтәбез. Ак канатлы фәрештәләр күктә, җирдәгеләр аппак халаттан. Гомер өстәрдә вашлар итеп, табибларны Ходай яраткан. Ак канатлы фәрештәләр күктә, җирдәгеләр аппак халаттан. Гомер өстәрдә вашлар итеп, табибларны Ходай яраткан. Үзе биргән антка тугры калып, вакытында килеп ярдәмгә. Якты өмет җебен ялгый табип, әҗәл кулындагы адәмгә. Ак канатлы фәрештәләр күктә, җирдәгеләр аппак халаттан. Гомер өстәрдә вашлар булып, табибларны Ходай яраткан. Аяусыз үлемгә баш имичә, яшәү өчен көрәш барганда, шын батырлык өчен һәрбер табип әҗәл угын тартып алганда. Ак канатлы фәрештәләр күктә, җирдәгеләр аппак халаттан. Гомер өстәрдә вашлар итеп, табибларны Ходай яраткан. Ак канатлы фәрештәләр күктә, җирдәгеләр аппак халаттан. Гомер өстәрдә вашлар итеп, табибларны Ходай яраткан. Гомер өстәрдә вашлар итеп, табибларны Ходай яраткан. Табибларны Ходай яраткан.